Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 17 апрель, дүшәмбе. Студияда сезнең өчен мин Эльза Әхмәтҗанова эшлим. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф, файдалы атна теләп калабыз. 1921 елның көзендә Татарстанда ачлык башлана. Бер кыш эчендә генә дә татар халкы ширеккә кими. Бу тетрәндергеч тарих битләрен Галимҗан Ибраһимов «Әдәмнәр» повестендә терки. Повесть татар әдәбиятының иң көчле әсәрләренең берсе булып санала. Төрле елларда повесть тыю астында да була. Идел буендагы ачлык темасын режиссер Илгиз Зәйниев сәхнәләштерү хыялын күңелендә берничә ел йөртә. «Әдәмнәр» спектакленең 2021 елның җәендә Курчак әкият театрында премьерасы булып уза һәм бик тиздән ул Алтын битлек Россия театраль премиясе номинатлары арасына керә. Быел исә әсәр республикабызның Габдулла Тукай премиясына дәгъва кылучылар арасында. Сәбидә карчыкка! Әткәй! Сәбидә карчык! Сәбидә карчык! Шау-шаушы! Мин үзем күрдем, әткәй! Ике хәерч бала керделәр дә югалдылар, тизрәк! Күршеләр! Чыгыгыз! Сәбидә карчык! Шау-шаушы! Сез кая барасыз ул? Сәбидә карчыкка барабыз! Сәбидә карчык! Шау-шаушы! Ул үзе күргән! Галимҗан Ибраһимовның «Әдәмнәр» әсәрен сайлап алуның ниндидер бер тарихы, ниндидер бер сире бардыр инде. Ни өчен менә бу әсәргә бүгенге авыр заманада мөрәҗәгать итәргә булдыгыз? Бу әсәрне без озак еллар дип әйтергә кирәк, 7 ел кимендә мин аны куясым килеп йөри идем. Бу көчле әсәр, чөнки безнең бер яктан тарихыбызны күрсәтә торган, икенче яктан монда кеше психологиясын өйрәнә торган, монда инде гади вакыйгалар гына түгел, психологияны тирән, психиатрия дәрәҗәсендә тасвирлый торган әсәр, андый әсәрләр бездә күп түгел. Шуңа күрә мин аны 7 ел каядыр башта Камалда куерган, Әлмәттәме барсам да карап йөри идем, ничек монда куеп буламы, тегендә куеп буламы. Һәм аның монда әкият Курчак театрында насип булды, һәм монда килгәчтен мин Курчаклар белән эшләргә булдым, һәм аның бөтен формасы монда табылды дип әйтергә кирәк, үзеннән тапты. Спектакль өстендә эшләгәндә, менә бу алынганда, аның уңышына ышандыгызмы? Без ул сезонда шактый, бу безнең 12нче спектаклебез ул сезонда. Ул чыкканда, шуңа күрә безнең шактый уңышлы спектакльләрбез чыкты, һәм без ниндидер уңыш турында уйламыйча, үзебез өчен эшләргә лаек дип санап, ничек үзебез телибез, шулай эшләдек. Ул әсәрне бер нәрсә турында уйламыйча, ничек кабул итүләрендә безнең үзебезгә кирәк иде, ул безнең команда өчен мөһим иде. Ул шул спектакльдә катнашкан артистлар өчен, рәссам өчен, композитор өчен бу бик мөһим иде үзебез өчен. Шуңа күрә без бер нәрсә дә шикләмичә үзебезне, ул уңышлы булса да театрга зыян булмас, уңышсыз булса да театрга зыян булмас. Шуңа күрә без монда рәхәтләнеп эшләдек. Юлларда, урманнарда бик еш очратырга мөмкин. Актерлар үзләре берничә катлымда уйныйлар алар. Бик авыр алар алдында куелган бурычлар, һәм алар аны шул кадәр оста ярып чыгалар. Алар бит үзләре дә Астранёны диләр, Брехт буенча, поэтикасы буенча, алар ерактан карап та уйлыйлар, алар психологияда бар, монда экспрессияда бар, шул кадәр кешерешләрнең амплитудасы шул кадәр киң, һәм тамашачы үзеннән үзе шушы пространствода яши. Алар безне чыгармыйлар, чөнки мондагы шундый алымнар куелган, алар күрсәтеп кенә калмыйлар, алар безгә безнең үзебезне дә яшәтәләр шунда. Үзе күргән, 2 көн сагалаган, 2 хәерче бала керделәр дә югалдылар. Әйдәгез, Сәбидә карчыкка барабыз. Сәбидә карчык, шау-шаушы. Әйдәгез, Сәбидә карчыкка барабыз. Сәбидә. Галимҗан Ибраһимовның «Әдәмнәр» әсәрендә тасвирланган вакыйгаларны укырга да авыр. Ә менә уйнавы ничек? Бу инде безнең өчен бик авыр спектакль.
Чөнки бу барыбер тарих кына түгел бит. Бу бит спектакль дәвамында син кешенең менә шушы кыенлыклар аркасында, ачлык заманында ничек үз-үзен кешелеклеген югалту. Менә шуны уйнарга кирәк. Ач булып кына теге йөреп, алай җиңел. Миңа спектакль дәвамында аның тормышын күрсәтергә кирәк. Менә шушы сәгатьтә 20 минут эчендә ул ничек үз-үзенең кешелеклеген югалта. Чөнки беренчедән ул Галимҗан Ибраһимовка әле мин мәктәптә укыганда Галимҗан Ибраһимовны укымаган идем адәмнәрне. Безгә моны безнең карт әбиебез сөйли иде. Авылда шундый кеше ашаучылар бар иде дип. Аның зиярат кырыенда айрым такта белән корылган бер җир бар иде. Без сораргач, бу нинди җир дип зиярат артында иде ул, эчендә түгел иде, башка җирдә. Менә шунда аларны күмәк күмделәр дип сөйләгәне бар иде. Син нишләмәк? Әткәй, Нәфисә тор әле. Әткәй, тиздән җәй җитәр, әткәй. Әткәй, син нишләмәк? Син безне нишләмәк, әткәй. Әткәй, Нәфисә, тор. Бу спектакльдә мин 8 образ башкарам. Аның берсе драматик планда, менә ул ачлык, үлем, кайгы, бөтен сызлану, авырлыкны үзенә җыйган образ инде ул. Аны гомумләштереп әйткәндә ул ачлык образы. У менә минем киемем дә менә шушы эш киеме ул 20-нчы елларда булган эш киеме бу. Ул бу чордан аерылып торган кебек тә тоела тамашачыга. Ләкин менә бу ачлыкның бит эше, ул шушы кешене үтерү, харап итү. Бу спектакльдә менә бер гаилә үрнәгендә бөтен халыкның фаҗигасын күрсәтә, менә шушы үз эшен эшли ул. Менә шуңа менә минем киемем дә эш киемендә. Курчакларга килгәндә инде ул 7 образ башкарам, менә алар һәрберсенең үз сөйләме, үз тавыш характеристикасы, һәрберсенең үз йөреше булырга тиеш, йөреш алымы. Менә еш кына бер сәхнәдә 3-4 курчакта бергә туры килә, менә аларның тавышларын, йөремләрен бутамыйча куллана белергә кирәк. Аннарсан бу инде минем тавыш мөмкинлекләремне дә күрсәтәм. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлый диләр. Абый, минем ашыйсым килә. Нәфисә, кабатла Нәфисә. Илгиз Зәйниевның режиссурасы зур роль уйный. Анан соң артистларның уйнавы таң калырлык. Шулай бу спектакльне бизи безнең яшь талантлы композиторыбызның Эльмир Низамовның музыкасы шундый гаҗәп атмосфера бирә. Без бик тәэсирләнеп чыктык бу спектакльдән. Миңа калса бу спектакль иң зур премияларга лаек. Әлбәттә, мин килешәм. Шул хәтлек тетрәндергеч спектакль. Үземдә шаккатып утырдым. Шунда ук ирләрне, малайларны, кичкенә кыз баланы тавышландыру бу инде югары дәрәҗәдәге мастерство. Һич шиксез. Барыгыз да бит сөяк җыеп, ын ясап та, шулпага куйнатып та ашыйсыз бит. Нигә миңа гына бәйләнәсез? Дуртай икмәк йөзе күргәнем юк. Яфрак, үлән дә бетте. Балчык ашап карадым. Эчем таш булып катты. Нигә миңа гына бәйләнәсез? Алладан куркыгыз. Син малаяктыгы. Теләсә нәрсә сөйләп, адәм котыртып йөрисең. Ярар, җәмәгать. Балагына бит инде ул. Киттек. Таралышыгыз. Әйдәгез. Киттек.
Олар тулы канлы актер буларак үзләре катнашкан очракта да, сәхнәдә тамашачыга күренгән очракта да аларны күрмисең. Алар шулкадәр оста итеп уйныйлар, шул кичкенә курчак күбрәк күренә. Чөнки курчаклар шулкадәр көчле ясалган беренчедән. Алар үзләре тәэсир итә, үзләр ясалышы, фактурасы, гомумән аның формасы гадәти түгел, курчакларның да гадәти түгел. Интересная история создания этих кукол. Говорят, они родились непосредственно во время репетиции. Да, это так. Сначала мы собирались всей командой, постановочной группой, и думали, как... Бу шуннан да шулай. Курчакларның образлары өстендә без бөтен команда белән эшләдек дисәк тә була. Артистлар белән курчакларны бер сәхнәдә уйнату бик авыр мәсьәлә булды. Ибраһим Газинның бер әсәрендә кешеләрнең ачыктан интегү турында язганы исемә килеп төште. Шунда миңа фикер килде. Ни өчен курчакларның башын каткан, искереп беткән бәрәңге формасында ясамаска? Чыннан да, игътибар белән карасаң, бәрәңгедә кеше йөзенең шаткаларын күреп була бит. Ачык вакытында кешеләрнең, бирәк тә балаларның эшләре күпрә торган булган. Шуңа да гәүдәне шешкән эш бәрәңге формасында иҗат иттем. Улы курчак образларының эш урынында бушлык, бу шулай ук ачлык билгесе. Ә куллар урынында агач кашыклар. Скелет куклы сложился вот именно когда собрались несколько компонентов: голова, тело, живот и руки. Біз бұл спектакльні шығарыр алдынан да бик материал тұқпадық. Ол матбуғат шараларынан да, шулай интернеттан да, шулай шул шигырьләрен дә оқыдық. Шуңа ул барыбер теге ничектер материал күп булгач, күп син барыбер ничектер әзерлек белән кергәч җиңелрәк, тик уйнавы бик авыр. Чөнки әйтәм бит, ул барыбер син башта гаиләңә мәхәббәтне, алар өчен җанып йөрүен күрсәтергә кирәк. Ничек ул аларны исән калдырырга тырыша, алар өчен аларны ашатам дип соңгы балта бер кичкенә генә onun өчен. Шуңа инде ул хәлләрне белеп, аны барыбер үзең аркылы үткәрергә кирәк. Чөнки тамашачы алай булмаса ышанмый дип әйтә алмыйм инде мин. Ул вакыйгаларга кирип китә алмый. Җиңел генә бу спектакльне уйнап булмый. Беренче тапкыр шундый җитди, катлаулы роль драматик планда. Мин инде башта бераз гына куркыбрак та калдым. Ләкин безнең Илгиз Газинурович ул бик ярдәм итте безгә. Бу образларны ачып бирергә, аның ярдәмендә без инде җиңеп чыктык. Әлбәттә авыр, чөнки һәрбер образны бит үзең аша кичереп бирәсең аны. Менә шул еллардагы авырлыкны без документаль материаллар аша өйрәнмәгән булсак, без хәтта өйрәндек. Менә мин бик күп укыдым. Кеше аш вакытта нинди кичерешләр кичерә. Кай җире аның авырта, кай җире сызлый. Ул ничек ул сызлану аның аңа тәэсир итә. Менә шул авырлыкларны без өйрәнмичә, без бит аны курчак аша җиткерә алмыйбыз, күрсәтә алмыйбыз тамашачыга. Шуңа без бик әзерләндек, бик күп укыдык, өйрәндек, бу материалларны бик үзләштердек, бик күп. Менә шул үзебез аша үткәреп, бөтен җаныбызны, тәнебезне биреп уйныйбыз инде без бу спектакльдә. Безнең тамашачы нигездә теге игътибар итәм, соңгы арада комедия жанрына ныграк игътибар итәләр. Аны
күбрәк сөйіп йөриләр, ләкин тамашачы өчен нәкъ менә шул тормышта үзеннән алынган әлеге әдәмле шикелле әсәрләр дә бик кирәк. Моны үз вакытында Идел журналы әле 90-нчы елларда яңа чыккан вакытларда Галимҗан Ибраһимовның шушы әсәрен эзләп табып үзендә бастырган була. Менә шуңа без махсус килеп бүген карарга җыендык. Менә редакциябез белән килдек һәм куелыш искиткеч. Менә әлегәчә безнең эштә ниндидер духлану, борчылу, уйлану, адәм баласына менә ансы да кирәк. Бик кирәкле әйбер дип саныйм. Петербургларда булып кайттык, шундый атылык карадык, башка әсәрләр, ләкин безнең татарлар бер дигән менә сәхнәгә куелышы да искиткеч. Ул бит уйландыра торган әйбер дә кирәк кеше өчен. Һәм соңгы арада мин яшьләр арасында да шуны тоям, чөнки бүгенге спектакльгә килүчеләр арасында да яшьләр шактый иде. Алар күбесе нәкъ менә шундый уйландыра торган әсәрләргә ихтыяҗ барлыгы дәлилле сыман. Курчак театры дөньясында бөтен Россия күләмендә ул яңгырады. Без аны фестивальләрдә күрәбез. Без моңарчы эләгә алмаган театр ничә еллар дәвамында, 88 ел дәвамында беркайчан булмаган фестивальләрдә катнаштык. Кайберсендә җиңдек, кайберсендә тамашачы мәхәббәте яулап кайттык һәм әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә безне күпчелек дәрәҗәдә менә Адәмнәр спектакле аркасында хәзер безне бөтен фестивальләргә чакыралар, беләләр. Һәм мин драмадан килсәм дә, мин инде һәр ярты Россияны беләмдер сыман, чөнки һәр фестивальгә барсаң киләләр кешеләр. Курчак театр дөньясы ул бик бәләкәй. Менә әйбәт спектакль чыкса, аны инде Владивостокта беләләр. Драмада алай түгел. Менә Курчактан бөтен кеше бер-берсен әзме күпме белә һәм үзара аралашып торалар һәм ишетеп торалар ничектер. Һәм безнең бу спектаклебез ул бөтен Россия Курчак театр дөньясында зур вакыйга булды. Шуңа күрә бу инде әгәр дә ул Татарстан театр сәнгатен күрсәтә икән Россия күләмендә һәм безнең театрыбызның айрым алганда Әкият Курчак театрын шулай күрсәтә икән. Бигрәк тә татар халкының бер яктан тарихын, икенче яктан шундый бай әдәбияты бар икәнлеген, безнең Чиләбедә, Мәскәүдә, Екатеринбургта уйнаганда безнең диаспорадан килеп безгә анда рәхмәт хатларда тапшырдылар, булай сүз белән дә әйттеләр, аларның сөйләшә алмаулары да спектакльдән соң зур бәя иде безгә, тетрәнүдән сөйләшә алмаулары да. Һәм алар бу спектакль безнең өчен зур вакыйга, һәм театр дөньясы өчен дә зур вакыйга дип саныйбыз. Шуңа күрә Тукай бүләгенә дәгъва кылу миңа калса бик урынлы дип әйтим. Абруйлы премияга дәгъва кылучы кандидатларның һәрберсенә дә чын күңелдән иҗади уңышлар теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Габдулла Тукай, ике кояш. Күр, ничек иртә кояш чыкса, җиһанда нур туа. Һәр күңелләр нурланадыр. Чыкса Гыйсатуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә.